Müslим сәнгать мәктәбе төзелүгә тиздән 55 ел тула. Ярты гасырлык тәҗрибәсе булган мәктәптән хәбәрчебез язмасы. Сәнгать мәктәбенә рәхим итегез. Укучыларына киң офыклар ачу, һөнәри яктан камилләшү өчен Müslим сәнгать мәктәбендә яңа проектлар тормышка ашырыла. Сәнгать мәктәбе инде быел 55-нче тапкыр үзенең ишеген укучыларыбыз өчен ачты һәм безгә бүләк итеп, менә республика, Рәсәй тарафыннан инде шушындый матур ремонт бүләк ителде безгә. Мәктәбебездә зур капиталь ремонт үткәрелде. Барлыгы 7 бүлектә безнең 400-гә якын бала белем һәм тәрбия ала. Күп еллар сәләтле балаларның иҗаты буенча программалар эшли, конкурс, фестиваль, олимпиада, күргәзмәләрдә катнашалар. Müslим сәнгать мәктәбенең тарихы бай. Балаларыбыз рәсем сәнгате, вокал, хореография, халык уен кораллары, тынлы уен кораллары бүлекләрендә шөгыльләнәләр. Шулай ук театр бүлекләрендә безнең инде укучыларыбыз бик теләп йөриләр. Әтиәниләр белән дә тыгыз элемтәдә торалар. Әнә нинди матур костюмнар тектергәннәр балаларга. Алар әз дә түгел, күп тә түгел, 50. Беренче сыйныфта укучы балалар белән моңлы ык буйлары ансамбле оештырып җибәргәннәр. Компьютерлаштыру зур адымнар белән алга киткән бу шау-шулы заманда сәнгать тә чорына карап үзгәрешләр кичергәндә халык иҗаты, фольклор читтәрәк кала кебек тоела. Шуңа да мөслимлеләр укучыларны халык уен коралларында уйнарга өйрәтүгә дә зур игътибар бирә. Укучыларның уңышы иҗади һәм белем бирү ягыннан ныклы әзерлекнең нигезе. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Müslим районыннан, Татарстан яңалыклары өчен.